Сәнмесіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алғатыба қойбір темалар турында. Төп сәбәп аурулар белән контактта булу. Республикада коронавирус юктыручылар саны 3000-нән артты. Ишек алды юллары төзекләндерүгә мохтаҗ. Шәһәрдәшләр проблеманы хәл итүдә ярдәм сорап, янә безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. Машина йөртүчеләр таләпләрне үтимәс, юлда бала төп пассажир исемле акция уза. Узган тәүлек ішінде COVID-19 диагнозы 53 Татарстанлыда расланган. Зарарлануның барлық яңа очраклары да ауырлар белән элемтәдә булу нәтиҗәсе. 13 пациент хастаханәгә салынган, 40 кешедә авырның җиңел яки симптомсыз формасы. Алар өйдә дәвалана. Чаллыда инфекциянең 17 яңа очрагы расланды. Шул рәвешле 29 майга шәһәрдә барлыгы 455 кеше коронавирус юктырган. Татарстанда авыручылар саны 3079-га җитте. Jonatарлар үшін күңелле яңалык. Роспотребнадзор футбол сөючеләргә матчларга кертергә рөхсәт итте. Белгечләр стадионда халык 10%-тан да артмасын дип тәкъдим итте. Быел март айында коронавирус пандемиясе аркасында тукталган чемпионатны 21 июньнән 23 тур матчлары белән яңарту планлаштырыла. Безнең кайнар элемтәгә шәһәрдәшебез Валентина Лукинишна мөрәҗәгать итте. Аның ире беренче төркем инвалид шәһәрнең Йогышлы авырлар хастаханәсендә дәвалана. Коляскадагы пациент өчен бирдә уңайлы мөхит тудырылмаган. Табиблар безне ишетми дип Валентина Слепушкина безгә мөрәҗәгать итте. Тулырак Эльвина Андрова материалында. Ни поручни нет, ничего нет. Порог такой большой, инвалид. Валентин Слепушкин 21 майдан 2 яклы үпкә ялкынсынуы белән Йогышлы авырлар хастаханәсендә ята. Пенсионерның уң аягы киселгән, шуңа өстәп диабет белән авырый һәм 2 бөере дә эшләми. Көнарала шуңа гемодиализга ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә йөрергә кирәк. Не скоро, я вам говорю, буханка была, шагубка. Его туда поставили, и ни медперсонала нет, ничего. Потом стали ждать скорую мы. Скорые должны, все скорые. Вот. Медперсонал, сопровождение обязательно. Валентина Лукинишна Йогышлы авырлар хастаханәсендәге шартлардан аптырашта. Инвалидлар өчен уңайлы шартлар юк. Хастаханәнең яңа төзекләндерелгән корпусына яки башка медицина учреждениеләренә күчерү үтенеченә медперсонал җавап бирми ди ул. Отправляют же во вторую, там уже лечат. И в этот госпиталь там лечат. А здесь просто, как она первый раз мы поступили, она говорит, здесь у нас распределительный. Нас никто не берет, понимаете? Нас никто не берет. Потому что мы типа гемодиализные. Без Йогышлы авырлар хастаханәсенең баш табибы Ришат Нукманов белән элемтәгә кердек. Ул ашыгыч ярдәм машиналары пациентларга тиешенчә тәкъдим ителә дип хәбәр итте. Медучреждениедә уңайлы шартлар бар, әмма яңа корпусларда гына. Килгән пациентлар анализлар бирергә, үпкәләрнең компьютер томографиясын узарга тиеш. Шуннан соң гына табиблар пациентны Йогышлы авырлар хастаханәсенең башка корпусына, икенче шәһәр хастаханәсенә яки ветераннар өчен госпитальгә җибәрү турында карар кабул итә. Валентин Слепушкинның проблемасы һаман да шишелми. Безнең телекомпаниянең социаль челтәрләрендә бу хакта мәгълүмат урнаштырган идек. Аннан күреп шәһәрдәшебез тарихы белән прокуратура кызыксынды. Тиешле тикшерүләр уздырачак. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ишек алды юллары төзекләндерүгә мохтаҗ. Шәһәрдәшләребез бу проблема белән безнең кайнар элемтәгә янәдән мөрәҗәгать итте. Төп проспектлар яхшы эшләнгән, ләкин җирле юллар һәм ишек алды юллары игътибарсыз калган ди алар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. ГЭС бистәсендә урнашкан 8-17 йорты ишек алдындагы юлны ремонтчылар беренче ел гына шитләтеп үтми. Евгений Кузнецов сүзләренә караганда 2 ел элек чокырларны ямаганнар, әмма бу озакка җитмәгән. Биредәге кибет янына юк автомобильләре еш килә, алар асфальт катламын боза. Не заполненные, все груженные, и, конечно, это тоже влияет на эксплуатацию дороги, потому что, опять же, вот эти участки, они, к сожалению, не делаются по ГОСТу, их просто накидывают асфальт, раскатывают, но если сделать по уму по ГОСТу, вырезать все ямы, сделать как положено, то это, конечно, тоже повлияет на дольшую работу вот этой дороги. Евгений Кузнецов идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән. Аңа бу юл участогын шәһәр балансында икән әйткәннәр. Биредә ремонт эшләрен безнең Ишек алды республика программасы кысаларында башкарачаклар, ләкин быел түгел. Бу квартал эчендәге юлда ГЭС бистәсендә урнашкан. Ул 953 йортын алып бара. Элекеге ямаулар инде күптән җимерелгән. Машина йөртүчеләр үз автомобильләре өчен бик борчыла.
Подвеска убивается моментально. А давно Колеса. ремонт делали, не знаете? Года 2 так не было ремонта. 42-нче комплекста яшәүчеләрнең дә шундый ук проблемасы бар. Шамил Усманов урамын әле күптән түгел генә ремонтладылар, ә ишек алларына күрү юллары игътибарсыз калган. Бөтен комплекс буенча тирән чокырлар. Дороги очень плохие, ямы везде и так далее. Вот снег сошел, все, дыры появились. А давно делали ямочный ремонт? Очень, мне кажется, очень давно. И даже если делают из каких-то таких материалов, которые быстро сходят. Шәһәрдәге күп кенә квартал эчендәге юллар безнең ишегалды программасы хисабына яңартылачак. Быел ремонт эшләре исемлегенә нинди территориялар кергәнен сез экрандагы сайтка кереп белә аласыз. Шәһәр хакимиятендә чокырлар ремонты да булачагын әйттеләр, әмма кайчан һәм кайсы участокларда әлегә билгесез. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда біздің Ишегалды республика программасы қысаларында микрорайонларны түзеклендіру дәвам ите. Шушы күннәрдә 27-нче комплекста эш башланды. Исегезгә төшерәбез, барысы да җирле халык белән килешүне башкарыла. Микрорайоны ничек үзгәрәчәк, хәбәрчебез материалында. 27-нче комплекста яшәүчеләр бу көннәрне түземсезлек белән көтте, чөнки бирдә проблемалар башка ишегалларындагы кебек үк охшаш. Тар тротуарлар, начар юллар, парковка урыннары җитмәү хәзер 27-нче микрорайонда эш иртәдән үк бара. Йөреп булмыйдыр, даже менә бу юлга куялар, кеше йөри торган юлга. 27-нче комплекста 14 меңгә якын шәһәрдәшебез яши. Территориаль иҗтимагый үзләре рәисе Венера Наумкина сүзләренә караганда, безнең Ишегалды программасын тормышка ашыруга кадәр бирдә бер генә эштә башкарылмаган. 27-нче комплекстагы үйләр 45 ел, бөтен үйләргә дә, бөтен үйләр бер елда төзелгәннәре. Шуңа бер ремонтта булмады элек. Бик шат президентский программага, наш двор дигән программага. Бик шат. 27-нче комплекста ремонт эшләре май айында башланды. Бу вакыт эчендә территорияны кырган агач ботаклардан чистартылар, асфальтның иске катламын салдырдылар, тротуарларның майданын арттырдылар, өстәмә парковка урыннары оештырылды. Хәзер яңа асфальт җәю бара. Бирдә барлык эшләр 2020 елның көзенә тамамланырга тиеш. Исегезгә төшерәбез, безнең Ишегалды программасы 5 елга исәпләнгән. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолыда бала төп пассажир исемле акция уза. Җәйге каникуллар алдыннан автоинспекторлар машина йөртүчеләрнең кечкенә пассажирларга кагылышлы таләпләрне үтәвен тикшерә. Безнең төшерү төркеме шундый рейдларның берсендә булып кайтты. Ел башыннан Шолда бәлик булмаган пассажирлар катнашында 6 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларның берсендә бала махсус тотып туру җайланмасында булса да куркынычсызлык кайышлары белән электерелмәгән була. Нәтиҗәдә ул тән җәрәхәтләре алган. Бүген бала төп пассажир акциясе кысаларында автоинспекторлар машина йөртүчеләрнең балаларны ничек йөртүләрен тикшерде. Это мой ребенок, как-то приходится за него переживать, чтобы он был постоянно под наблюдением отца и родителей, чтобы он был всегда в безопасности. А сколько лет уже за рулем? Больше 10. Хорошо, не нарушаете? Нет, стараемся не нарушать. Кагыйдәләрне үтәмәгән очракта машина йөртүчене 3000 сум күләмендә административ штраф көтә. Әгәр дә әти-әниләр үз балаларын автомобильләренең алгы урындыгында йөртәселәре килсә, бу очракта инде балалар 12 яшькә хәтле креслода булырга тиеш. Ә инде арткы сиденьеда әлеге таләп 7 яшькә хәтле. Бүгенге рейд барышында закон бузучылар ачыкланмады. Балалар Йорчалы шәһәре дәүләт автоинспекциясеннән бүләкләр алдылар. Бала төп пассажир чарасы 3 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Исексанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. В питомнике «Березка» широчайший ассортимент плодово-ягодных и декоративных растений. Успей выбрать лучшее. Приезжай в питомник «Березка» 366 543. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.